Исәнмесез? Кайчан татарның теле ачыла? Шуннан да безнең халкыбызда тел ачкычлары бирсен дигән, тел ачылу дигән гыйбарә бар. Ләкин татар халкының, татар кешесенең үзенә кирәге, милли мәнфәгате турында үз теле белән әйтеп бирүе бик сирәк очрый. Ул тарихта да шулай булды. Эш аты буларак яратты үзен, мәгърифәтче буларак, ләкин үзенең тарихы, үзенең мәнфәгате турында татар әйтергә бик яратмый, дөресрәге уңайсызлана. Узган гасырның 90-нчы елларда ниһаят татарның һәм татарстанлының теле ачыла башлады бит. Нәрсә кирәк безгә? Мәктәп кирәк, мәдәният кирәк, матбугат кирәк дип әйттек, азатлык дип әйттек, кай вакытта мәйданнарга да чыктык. Һәм татарстанлылар, башка милләт вәкилләре дә Татарстанга күбрәк милли кирәк дигән әйберне бик тиз аңлап алды. Чөнки 98% миллек һәм ширкәтләр үзәк кулында иде, яки Татарстанның үзенең кулында файда китерә торган ширкәтләр, завод, фабрикалар юк иде, нефть тә юк, бер нәрсә дә юк. Шул вакытта нәрсә эшлисең? Аш булгач ачу яман дигән, ягъни рухи яктан канагатьсезлек булгач әйтәсең, телең ачыла һәм әйттек. 90-нчы елларда әйттек һәм ишеттеләр. Хәтта кемнәрдер шүрләп тә калганнардыр. Беркем дә чыгып таярга җыенмаган иде Россиядән. Менә шул әйтү хәзер бармы? Һәм нәрсә кирәксең безгә? Татар конгрессының стратегия турындагы утырышларында махсус килгән җитәкче әйткәннән соң, эскиз дип андагы сүзләрне санаганнан соң, уңайсызланып кына хуплап утырганнан бер-ике җөмлә әйтәләр. Үзебезнең Татарстанда да кая вакытта тәкъдим кертүчеләр әллә ни күп булмады. Хәзер берән-сәрән безнең интернет сәхифәсенә хат язу бар, ләкин бар-бара тел ачылу бик сирәк очрый. Шуңа күрә матбугатта татар мәнфәгате, татар милли тормышы турында берәр нәрсә әйтелсә, аны сөйнеп күтәреп алабыз. Һәм менә карагыз, менә шушы кеше безнең авырткан нәрсә турында искә ала дип әйтәбез. Ватаным Татарстанда Дәүләт Думасындагы депутатыбыз Фатих Сибагатуллин белән әңгәмә бар. Аның чыгышы бар. Телеңне сатма, рухыңны сакла дип әйткән Фатих. Безгә васият шушы дигән. Ягъни әле бу Фатихның васияты түгел, Дәүләт Думасында әле эшләүче һәм узак еллар хөкүмәт башлыгында эшләүче кешенең милләт турында иче пошканын үздереп әйтергә теләк туган бит. Стратегиядә иң беренче чиратта тарихыбызны өйрәнү мәҗбүри куелырга тиеш. Тарихын белмәгәннең киләчәге юк дип белеп әйтә безнең халык. Шәхсән мин моннан байтак еллар элек дип әйтә Фатих Сибагатуллин, шушы өлкәгә кереп киттем. Һәм моңа һич тә үкенмим. Атилла кем ул? Чингизхан кем? Батыханны Россиянең патшасы дип әйтәбез икән, бу сүздән һич кенә дә шүрләргә ярамый. Русский хан Батый дигән китабында Фатих Сибагатуллин бу турда аңлашлык итеп әйткән. Әченнән дә кай вакытта туган телен белмәгән татарга ул татар түгел дип әйтәбез. Аңа башка телдә, рус телендә, инглиз телендә, төрек телендә тарихны укырга кем комачаулый? Аның теле булса үзе дә әйтер иде, күзе булса үзе дә укыр иде. Шуңа күрә мөгаен тарих турында язырга, һәркем үзенең төбәгенең тарихы турында укырга хаклы, әйтергә дә хаклы. Шушы ук ватаным Татарстанда Дамир Гарифуллин белән әңгәмәгә күз салдым. Аңа 80 яшь. Ул район газеты җитәкчесе дә, үзе шагыйрь дә, истәбар һәм туган якны өйрәнүче дә. Ул нәрсә ди? Муса Җәлил белән лагерьда тоткынлыкта аның хатынының абыйсы булган, үзенең кардәше булган. Ул әйтә, Татарстаннан легионда 4500 кеше булган ди. Аның абыйсы әйткән. Һәм ди Дамир Гарифуллин бөтен исемлеге бар шушы 4500 кешенең. Теләгәндә Сарманда яшәүче журналист легионда булган Татарстан кешеләренең исемлеген төзи ала. Әйтергә кирәк. Башы киселгән Җәлилчеләрнең һәм Җәлилнең бит татар командасы булуын истә алырга кирәк. 11 кеше бер юлы башы киселә Германияга каршы көрәшүчеләр арасыннан.
Dünyadagi Tatar jiyilma komandasi kim Qozog'istondan, kim Boshqirdistondan, kim O'zbekistondan, Tataristondan 3-4 hem onların başını keseler hem barsa da fidakar şahıslar. Her birisi turunda şiir yazarlık, film düşürürlük, spektakl yazarlık, hem hikaye yazarlık şahıslar. Bilemiz mi onların isimlerin? Mina şu 4500 kişi arasından Damir Arifulin ayta Sarmandan gına da 100 kişi vardı. Müslümanlarga da ol bergen. Başka rayonlarda kelse, onun voyenkomata yazılan koyan kelgen, ol yaktaş legionerlarının isimlerini aytacak. Hem uylayacak. Demek kişinin aytır sözü, uylar fikri var. Ağır meselege sıra koyula Damir Garifulinga. O'zingizning buna bu Tatar strategiyasine qarash deganda barisi da oiladan boshlanadi. O'zining qardoshlarning bolalari Orshada yashaydi ekan. Lekin u shayon tomini ochib qaramasa, onni ochib qarash yo'q ekan. Ya'ni tili ochilib kelgan bolalarga tili ko'ngli ochilgan Tatar kishisi aytirga tegish. Endi to'ralarga nechik aytirgasin buni? Irqiy Zadulla aytdi. Tureler İshaki'den şurli. Uzgan yılda 140 yıllığın Gayaz İshaki'nin millet yılbaşısının bilgilep öttik. Bu şara bilgilendi. Muzeyda şu avulda traktör bilen kiretirgan gına yollu avulda hem Fenler Akademiyasında bir xalqara konferensiyada bir neçe destekçi kelgan idi. Hem bir neçe doklad söylendi şunu. Bir kim görmedi. İşitmedi şu tar yönelişteki galimlerden başka. Gayaz İshaki Kurkanış. Çünkü ol millet turunda etken, devlet turunda etken. Çünkü ol klasik yazışı. Klasik yazışının 15-16 tomu kitabın okurga gerek. Hiç yok bir güne kitabın bulsa da. Medenizm Gadaşulu gazetede Fatih Karim turunda şara ütken. Onun turunda muzeyde Mınaşul turunda makale var. Onda kuresiz Fatih Karim'nin soğuşta halak bulgan vakitte jiberilgen itigin tutkan hanımtıra. Kuresiz mi nindi şahıslar bulgan 1 fevral ayında 2 orden verilgen. Ama isen çağında 6 fevralda ordinga dokument tuturganlar. 19 fevralda kahramanlık ko'rsatib halak bulgan tağı tuturganlar. Bir soğuş gününde 3 tapkır yaralangan Fatih Karim hem o'zining soğuşlarında başını salgan. Evet ol türmede oturup ketken soğuşka katlı. Bir gayipsizge. Bunu aytmaganda mügayin Fatih Karim narsa ishlaganda bilmasga mumkinlar nindi shaqis bo'lganda deyishdir. Najiba Sayfina uzakka o'tkaratirgan milliy shi'rlar avtori o'zining yubileyi turida ayta bu turida yozma chiqqan madaniyatga. Shulay yubiley Hamid Latif o'zi rassam, o'zi mungli shi'rlar yozdi. Bu kishiga narsa ona millet gerek, şiiriyet gerek. Milli tillerde kitap çıgamayı bizde kitap çıga, şef çıga. Kazanda kitaplar şef çıga, 100'den artık kitap çıga deyip eytebiz. Mine bu makalede Nail Gülman anı yazırlagan elle kaçan indi. Eytele, Rossiya halklarında çıgışı kitaplarının soğanı 1%'dan azrak 0,56%. Hatta Tatar tilinde çıkan kitaplarının orası 100 Tatarga bölüp karaganda 4,8 basma yılına toru kele, yani 12. orunda Tatarlar, Karagız, Yakutlar, anda 82, Kalmıklar 24, mana bu 9. 13. yıllarda, Başkırtlar 45, Tatarnıkı 21 toru kele Tatarga. Biz maqtanabız şundan da. Kitaplar bizde yaxşı çıga. Tatarşa da çıga, ko'p tomliqlar çıga, yozuvchilar bigrakda şulay o'zlarini so'qlanatırganlara. Lekin eli bu kitaplarning demek Tatarlarning ihtiyacı yok bulup çıga. Ana, yani ya satıb almıylar, ya o'qimaylar, har xilda shunday statistika berile, kengash berem, milliy tillarda kitap bosuv ham matbuot o'sishi degan hisobni 15. yılga sonlar bo'lsa da o'qirga kerak. Arambur yandağına Qargalavul var. Tatar Qargalavul'sundan ko'p müfti çıqqan. Nindi meşitler anda var. Nindi tarixlar xatirli bir Qargalavuli, Qaragız. Bu gazetde şulayıq bu turda makale var. Emirhan Yenikinin nindi yazışı buluğun hazır yaxşırak anlay başladık. O'zi isen çaqda anglashılar az bulgan. Çünkü ana bari tek 75 yaş yetkechkine
Тукай бүләге берилгән, янәсе ул ниндидер чилепешле, билгесез кебегрәк. Билгеле әлбәттә, ләкин ул милли рухта язган һәм сәясәткә катышмаган, патшаларны, генсекларны мактамаган, шуңа күрә аның үзен мактамаганнар. Ләкин Әмирхан Еникинең гади кешелекле, лирик прозасы, шундый рухи яктан татарча булган прозасы ул яши, ул кадерле һәм хәзер аны сагынып искә алалар. Башта әйткән идек, татарларның теле ачылды 90-нчы елларда дип узган гасырның. Кем әйтте, кем ачты телен? Татар иҗтимагый үзәге дигән оешма иң башта оешты һәм сөйли башлады. Шунда ук аннан бөтен дөнья татар конгрессы һәм башка оешмаларда барырга килеп, бу эшне дәвам итте. Әлеге оешма 30 еллыгын билгеләп үтте. Тар даирәдә булса да, ничектер шикләнә булса да, ветераннар җыелып булса да, барыбер үтте. Безнең газетта бу турыда мәкалә атала, телсез килеш көрәше була әле, менә телсез яшәп булмас дип. Элекке депутат Фәндә Сафиуллин үзенең чыгышында булай дигән: Татар үз тарихында беренче тапкыр мәктәпсез калды. Бу бүгенге турында әйтелә. Мәктәбең булмаса, милләтең булмый. Мәктәбең булмаса, икенче буын içinde милләтең бетә. Ягъни бу җыелышта шулай дип әйткәннәр. Мәктәпләрне рәсми рәвештә ябу әллә ни юк. Хәтта кайбер сыйныфларны япкан өчен рәхмәт тә укыдык. Ләкин мәктәбедә ата-аналарның балаларын анда китерүдә үзебезнең кулда бит. Татарның теле яки күзе ачылмау сәбәпле шулай битараф карап тору яки мәктәп сыйныфларын буш калдыру күзәтелә. Тагы бер кызыклы мәкалә безнең газеттә. Тел турында сөйләшми хәлебез юк. Без бит Тукай якташлары дип атала, ул язма Фәнзилә Мустафаның Арчадан язылган. Бит хәтерлибез, әле күпме генә атна элек Арчада татар конгрессы стратегиясын тәкъдим итте, күрсәтте. Һәм бик тыныч кына утырдылар апалар, абыйлар. Һәм анда кызыксындылар, яхшы бу диделәр. Ләкин озаграк сөйләшәү киткәч, электричка китә дип таралырга ашыктылар. Чөнки менә шундый инде ул безнең телебез һәм күңелебез ачылу. Ягъни ата-аналармы, укытучылармы, мәдәният хезмәткәрләре яңадан барганнар шул ук Арчага. Язучылар, журналистлар, артистлар барганнар 40лап кеше һәм яңадан җыелганнар. Онда кайнатып яңадан сөйләүләр булган, чыгыш ясаучылар булган, әйтер сүзләр дә булган. Татар турында искә төшерергә, санап карарга теләүчеләр, татарча сөйләшүчеләр генә түгел. Рәшит Әхмәтовны ничә тапкыр әйтәбез, ул урысча сөйләшә. Ләкин ул менә 18нче мәкалә язган стратегия турында. Ул мәкаләнең ахырында ул әйтә: "Хәзер татарлар ничә икәнен санарга вакыт бит инде" ди. Рәшиткә татар санау җитми. Һәм чыннан да җитми ул. Хәзер күпме соң татар? 15 миллион микән? 20 миллион микән? Кайвакта 5 дибез, кайвакта 8 дибез. Аны бит санаганда санын киметергә теләүчеләр бар. Шуңа күрә без үзебез санарга һәм төгәлен белергә кирәк дип саный Рәшит Әхмәтов. Нишлисең? Бу кешегә дә, күпләребезгә дә милләт кирәк. Телләре ачылган кешеләр бар. Башкаларыбызның кайчан күзләре һәм телләре ачыла? Минемчә бу матбугаттан да тора. Хәзергә сау булыгыз.